Октаныш районы ұрлықшылық инспекциясы лабораториясында бу күннәрдә шын мәгънәсендә урак өсте шәшүлек ұрлықның сыйфатын тикшерәләр. Ұрлыкларның ничек кышлаулары энә күзеннән үткәрелә. Алдыңғы хуҗалыклары гыйнвар айында ук инде будай арпасылы кукуруз ырлыкларының сыйфатын тикшерткәннәр. Һәр культура үзенчәлекле. Агрономнар ырлыкларны термостатларда, ягъни махсус суыткыч шкафларда билгеле бер температурада үстереп карый. Кайсын кәгазьдә, кайсын кымда шыттыралар. Әйтик, ташкын һәм шәшәр хуҗалыкларына китерелгән җитен ырлыгын 20 градус җылылыкта үстереп караганнар. Нәтиҗәсе яхшы. Хуҗалыктан килгән семенаны һәр бер партия семенасын балетыма текшерәбез. Аларны ана шу термостатларга куеп 20 градуста үрчетеп, 7 көннән 8нче көнгә без аны үрчетләрен карыйбыз бинокулярдан. Район авыл хуҗалыгы идарәсе белән берлектә авыл хуҗалыгы үзәгенең Октаныш районы бүлеге бер юлы 2 семинар уку оештырды. Беренчесе хуҗалык җитәкчеләре өчен булса, икенчесе агрономнар ырлык эшкәртү өчен җаваплы белгечләр өчен. Семинар киңәшмә баша хуҗалыгында уза. Быел уже хуҗалыкларга без телефон агрономы бирдек. Экспертиза нәтиҗәсе буенча без документ бирәбез. Документка да инде язабыз. Нинди тәэсир итү мәддәсе булган, нинди препарат белән эшләргә кирәк икәнен уже үзебезнең рекомендацияләрне биреп, ошо документларны язып бирәбез. Фитоэкспертиза орлыкның сыйфатын, тикшеришен, авыруларга бирешүчәнлеген ачыклый. Авыру булган очракта диагноз куела. Орлыкларда тере организм кебек. Авыруның башлангыч формасын биологик препаратлар белән дә җигеп була. Катлануга китсә химик препаратлар кирәк. Соңгы елларда орлыкны биологик препаратлар белән эшкәртеп чәчү технологиясе гамәлгә керде. Булай эшләгәндә туфрактагы микроблар юкка чыга. Тиешле стандарт буенча куелган термостатлар бар. Термостат менән 20 градуска чакынса эшли. Менә 30 градус переменныйда 20-30га. Бөтен түгә киткәндә 20 калдырып, иртәгә 8 сәгатькә 30 градуска куеп алабыз. Фитоэкспертиза нәтиҗәләре буенча хуҗалыкларга белешмә документ, алда орлыкларны эшкәртү өчен киңәшләр бирелә. Былтыр уртача 1 литр мәйдан чәчүлек җиргә 75 килодан артык ашлама кертелгән. Быел 85 килограмм азотлы, фосфорлы, калийлы ашлама кертү бурычы куелды. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Октаныш районы мәгълүмат үзәге.